Кайткач, өстәлеңдә пешкән әйбер, урының ничек, җыйган ниткән дигән сүз, банк чиста, турыда бакча ни карарга бөтен әйберең үсә, чәчми дә яшеллек, чәйниләр, бик ни, кеңелне ачып нитә торган. Рәбига Шаһапова һәр көнне эш көнен Шикәрчеләр бистәсендә урнашкан Миләшкәй кибетеннән башлый. Без бер авылда туып үскән инде Рабига белән. Безгә бу кибет бигрәк якын булды инде. Олылар бар, абыйлар, апалар, яшь, яшь балалы кешеләр бар инде, яшьләр. Барсы да монда чабып керәбез инде. Алланың рәхмәте яусын, барсы да каршы алалар яхшы. Бөтен әйберләр бар инде, свежий дигән шикелле әлеге әйбәт, әйбәт. 90 нчы елларда хезмәт хакы түләнмәгәндә, кризис вакыты булуга да карамастан, Рабига Әхтәмовна үз эшен башлый. Бүген аңарда дүрт кибетче эшли. Без Рабига белән 86 нчы елдан бирле бергә яшибез. Бер домда яшәдек. Яхшы яшәдек, бер кисәк әпәйне дә бергә бүлеп ашадык, балаларны бергә үстердек. Хәзер ул Асатмакта яши. Мин аңарга бәхетле Балалар белән бәхетле яшәргә телим. Бик яхшы эшлибез, җиде ел эшлим мин бу кибеттә. Рәбига апай кибетендә мин эшлим ун ай. Рәбига апа бик уңган. Мин Рабига апада менә инде дүрт ел эшлим. Миңа анда аның җаваплылы булуы, дисциплинированный булуы, акыллы һәм хезмәтчән булуы ошый. Без инде аны менә шушы праздник алдыннан аңа бик зур уңышлар телибез, гаилә бәхете, тынычлык, мул тормыш, балаларының рәхәтен күреп, саулыкта, муллыкта яшәвен телибез. Бик акыллы, таләпчән руководитель. Мин анарга уңышлар телим. Шулай бергә-бергә. Коллектив безнең бик дружный. Мин анарга бәхет телим, балалар бәхете. Өендә аны тормыш иптәше һәм улы көтә, кызы Казанда яши. Мин яратам эшемне дә, өемне дә. Одновременно мин икесен дә берьюлы барамын. Өйдә дә өлгерәм мин, эштә дә. Өйдә дә минем һәрвакытта кайнар ризык пешкән, ызбам җыйган. Эшемә барсам, эшемдә дә бөтен әйберем порядокта. Беләм, что минем, миннән башка да кызлар эштә бөтен, бөтен эшемдә дә алып баралар. Кызлар минем, Аллага шөкер, җидешәр ел, алтышар, бишәр, дүртәр ел эшлиләр. Тормыш иптәше Вәзир тәҗрибәле машина йөртүче. Шаһаповларның гаилә стажы өч дистә елдан артып киткән. Өйдә ул уңган-булган хуҗабикә. Эшмәкәр ханым алдагы көнгә зур планнар белән яши. Мин бүгенгесе көндә үземне бик бәхетле саныймын. Чөнки минем янымда иптәшем бар и ике балам бар. Ике балам, Аллага шөкер. Мин Хәлемнән килгән эшләрне иптәшем эшләсен димимен. Нәрсә хәлемнән килә мин, аларның бөтенесен дә үзем эшләргә тырышамын. Хәлемнән килмәгәннәрен уже инде иптәшемә әйтәмен. Ә мин үземне саныймын көчлеләрдән, потому что мин Торговляны рыноктан башлап, баштан мин укып бетердем шул торговый нигә. Үземнең специальностем буенча мин эшлимен. Рынокта мин 8 уже 9 ел эшләдем. Аннан инде э, күчтем э, кибет, рынок уже кысыла башлады, кибеткә күчтем. Кибеттә мин кич дим, үземнең кибетне ачып җибәреп, үзем эшли башладым. Иртә димим, кич димим, мин кибеттән Үз ул минем икенче үз өем кебек күрәм мин аны. Минем ул, чөнки мин үз эшемне бик яратып эшлим, шуңа күрә мин кибеттән төнлә дә мин анда булам, көндез дә анда булам. Аннан инде кайткач, өй эшләрен дәвам итәмен. Орхидея Рабига Шаһапованың яраткан гөле. Аның өчен бу көнне иң әйбәт бүләк чәчәкләр. Тормыш иптәше, балалар, яраткан эше, заман хатын-кызы өчен иң зур бәхет шул. Мин шул яшемә җитүгә карамастан, мин үземне көчлегә саныймын. Бер вакытта да минем ул җирем авырта, бу җирем авырта дип тормыймын. И балаларыма да нәрсә әйтәсем килә, алар да менә бездән күреп, шулай эшләсеннәр иде. Тырышсыннар иде, үз көннәрен күрсеннәр иде. Һәрвакытта да, менә когда үзең эшлисең, шунда гына бәхетле була аласың. Равияне дә и аның бит инде башка хатыннарын, хатын-кызларны сигезенче март белән котлыйм. Исәнлек, бәхет.